Билдәле булуынса, быйыл данлыклы якташыбыз Шәһит Әхмәтулы Ходайбердиндең тууына 125 ел тула. Шул уңайдан район мәдәният һарайы режиссеры Фәймә Миңлияр кызы Акъюлова Күгәрсен телестудияһы менән берлектә үҙешмәкәр артистлар катнашлыгында Шәһит Ходайбердиндең бала сагын, яшьлеген сагылдырган фильм төшерә. Һәм бүген бездә кунакта режиссер үзе Фәймә Миңлияр кызы Акъюлова. Безнең тамашасыга һөйләп китегез әле. Нисегрәк килде һезгә был уй һәм ошо фильмды төшерер өчен сценарий язганда кемдәргә мөрәҗәгать иттегез? 2021 ел безнең ардаклы якташыбыз Шәһит Әхмәтулы Ходайбердиндең юбилей елы буларак бер ел элек Ялсы авыл хакимияте башлыгы Ирек Раял улы Юдаев мөрәҗәгать иткән инде. Авылдаштар менән, Шәһит Ходайбердиндең якташтары менән берәй кинофильм төшереп булмас микән, я булмаһа документаль фильм эшләп булмас микән дип инде. Шуга күрә уйлап, менә яйлап кына бер ел буе әзерләнеп йөреп инде, ошо эште башларга булдык. Был эш барышында иң беренче Ходайберде авылына бардым инде музейга. Унда авылдың активы йыелды. Һәм уларга мөрәҗәгать иттем инде иң беренче ниндейрәк материалдар алырга була. Һәм мин иң беренче Роман Алферовтың повесе бар инде, Юнус Шагиты дигән. Шул повестька таяндым. Һәм дә музейдан документаль материалдар алдым инде. Бик рәхмәтлемен Амирова Василия Закиевнага, инде безнең ветераныбызга, ул үзе килде музейга һәм экскурсия эшләне, инде күрһәтте, һөйләне Шәһит Ходайбердин тураһында. Һәм моны хәзерге безнең музей директоры һәм зав клуб хезмәткәрләре бит инде. Шулай ук мәктәп директоры бик ярдәм иттеләр инде. Шул материалларны туплап, ниятләнем инде сценарий язырга. Сценарий шунан килеп сыкты инде. Һәм был безнең нәфис фильм дип кенә әйтә алмайбыз, чөнки күбрәк документларга таяндык инде. Һәм фильмда документаль итеп эшләячәкбез, араһындагы сценалар инде баягы повестьтан алынган сәхнәләштерәбез инде шуларны. Фильмдың сценалары, гомумән үзе фильм кайһы авылда төшерелә? Алдан уйлаганса инде был фильмды Ходайберде авылында төшерергә булдык һәм әлбиттә Ходайберде авылы халкы менән генә. Әле эш нинди этапта һәм сәхнәләр гомумән төшерелеп беттеме? Сәхнәләр төшерелеп бетте тиһәк тә була хәзерге көндә. Шулай ук монтаж эшләрендә башланык инде. Был эште сентябрь адагына эшләп бетергә уйлыйбыз. Димәк, тамашасы сентябрьдән адактарында был фильмды карый аласак. Әлбиттә, шуга ниятләйбез, өметләнәбез, шулай буласак. Рәхмәт һезгә зур итеп, әңгәмәгез өчен. Һезгә тик уңыштар гына теләп калабыз. Әйт кызка, бир булып киткәнең бит. Хугыш бит агай, хугыш. Кыйныш кайтып килә. Шуатлыкта инде, шуатлык. Китаплар артынан барды. Китапсыз белем юк. Ашарга бармы, юкмы? Шулай инде.